حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر. İslam dinində bilim alу, гыйлемгә ынтылу абруйлы эш санала. Юкка гына Qur'an-ы Кәримдә укы һүзе менән башланмай. Бүген җәмгыятебездә дөньяви белем менән бер рәттән дини гыйлем алу мөмкинлекләре киң. Сибай калаһының Тaqwa мәсҗидендә бындай укулар 90-нчы еллардан алып оештырыла. Курстар 1990 елдан Иске Шорс урамындагы мәсҗидтә оештырыла башлагайны. Шуннан яйлап кына инде менә 2000 елда бул яңа мәскә күстек һәм менә шуннан бирле Аллага шөкер туктаган укулар ел һайын оештырылып килә. Дингә ирек асылы битендә кешеләр дингә хугаган һәм менә шулай дип яйлап кына намазга бастылар, Кур'ан укый башлаганнар. Шулай дип рәткә һалынып китте, Аллага шөкер. Программа ел һайын төзелә инде. Ул программа безнең менә мөфтият тарафыннан расланып эшләнә. Һәм инде менә шул яшьләребезне, бигрәк яшьләребезне инде өлкәннәребезне шул төрле секталардан хаклау өчен ислам динен инде аңлатабыз, аңлатырга тырышабыз. Һәм инде Абу Ханифа мәзһәбе буенча бу программа төзелә инде. Фикъ, иман нигезләре, акыйда, әхлак, шулай ук тарих керә. Гарәп телен өйрәнү теләүчеләр өчен тоже гарәп теле оештырыла һәм шулай ук шуның рәтендә балалар өчен группа төркемастык. Мәсҗидтә оештырылган курсларда ислам дине нигезләре, гыйбадәт тәртипләре өйрәнелә. Был тәңгәлдә гарәп язуы, Qur'an укыту фәне, иман шартлары, әхлак кебек дәресләр инә. Иң беренче шул беренче курска килгәндәрдә без гарәп графикадан башлайбыз. Дөрес әйтелешләре хәрефтән нишанның инде графиканы беткәс, тәҗвид кагыйдәсен төшәбез. Ул тәҗвид кагыйдәһе инде Qur'анды дөрес итеп, матур итеп укырга өйрәнү. Чөнки Qur'анды матур итеп укырга, дөрес итеп укырга тырышырга кирәк. Бу зур савапка ия. Практикамда сагыштырып карайм, менә башкорт телен, гарәп теле менән безнең менә төрки халык арасында, телләр арасында башкорт теле иң якын тел. Чөнки аларның хәрефләре тап килә. Q хәрефе, G, S, Z хәрефләре алар менән тап килеп тора. Шуңа кем башкорт телен яхшы белә, гарәп телен өйрәнүе, Qur'анды укуы еңелгә туры килә. Быел да мәсҗидтә яңа уку елы гадәттәгечә башланып китте. Белем алуды дәвам итүчеләр менән бер рәттән яңа гына парта артына утыручылар да күп. Ошо көнгә тиклем намаз укып, дингә басып, шатланып, куанып йөрим, ләкин үз аллыгына өйрәнүең бик авыр икән ул. Qur'an укып утырырга теләгем нык зур булгач, ошо мәсҗидкә, ошо Сибай калаһының мәсҗиденә укырга килдем, райондан килдем. Хатта шатман бүгендә шулай хөрмәтле укытучылар менә безгә күп кенә белемнәр бирәләр. Хатта кай вакыт җитмәй кала, ише бер дәрес бирһәләр ине дип куям. Хатта шатман. Qur'an укырга теләгем бик нык зур. Шул мине теләк алып килде шунда. Укырга этеп төртеп беләм инде, һәйбәт итеп, үземчә ябай телдә әйткәнчә, башкорт китабын укып утырган кебек итеп шатырлатып укып торгаң иде дигән хыялым бар. Кыен вакытлар булганда тормыш битендә шулай яхшы ягыла була, яман ягыла була. Шул кыен сак буга мин бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллам дип кенә әйтә белә торган. Шулай дип йөрүнем бит инде. Шуннан хәзер уже өлкәнәя шул тиклем укыгым килде инде, ниткем килде инде. Шуннан менә бер мөгъҗиза булды инде минем тормышымда. Яшь вакытымда шайтып Сибай калаһына больницага эләккән идем. Шунда безне врач, менә хәзер ул врач терапевт, уга Ходай Тәгалә һаулык насип итсен, әгәр дә теге дөньяга күчкән булса, узмактын турында ул рус хатын инде. Шул әйтте, у вас вот через 1,5 месяца у вас начнется великая ураза, это Рамазан месяц, держите уразу, и вы забудете все свои болезни тиневитинда.
Шунан хәзер мин кайтып беренче мәртәбә 36 яшендә мин ул вакытта беренче мәртәбә урада тоттым. И мына альхамдулиллах, Аллаһка шөкер 4 ел подряд тоттым. И шул минем проблемам бүтте. Альхамдулиллах, Аллаһка шөкер. Дин галимдәре әйтүенсә, 1 сәгать гыйлем алу 70 ел гыйбадәт кылу савабын бирә. Тәкъва мәсҗидендә лә белем бирергә әдер мөгаллимдәр булганда, был мөмкинлектән файдалану зарур ди мәгариф өлкәһендә байтак елдар хезмәт иткән, бүген иһә үзен дини гыйлем таратуга багышлаган Сафия ханым. Как наше тело нуждается в пище, допустим, в еде, в воздухе и так далее, физическое тело, да? И вот также наше духовное тело, душа нуждается в пище. Вот именно для души пищей является религия, знание религии, поклонение, это для души. Мәсеттәге укулар төрле төркемдәргә бүлеп оештырыла. Мөгаллимәләр билдәләвенсә, дини гыйлем алырга теләүчеләр саны елдан-ел арта бара. Бигрәк тә яшьләрнең, балаларның күпләп килүе куандыра. Кеше бишектән алып ләхеткә кадәр белем алырга тиеш дип өйрәтә ислам дине. Һәм был һәр мусулмандың иң зур бурыстарының береһе. Хатын-кызлар группаны мин үзем апарам, шуның инде безнең Сафия ханым апара. Шуның инде ирләргә аерым без курс астык, алар аерым укыйлар. Сәлман хәзрәт укыта. Шуның инде балалар группаны әйтеп киттем инде, аларга балалар аерым, ир балалар аерым укыла. Курстарды хорашалар, ул түләүлеме, бушлаймы дигән сораулар бирәләр. Аллаһка шөкер, менә 90 елдан алып оештырган курсларыбыз бушлай, килһендәр, теләүчеләр яшь сикләнмәгән. Безнең менә балалар групп төркемендә 7 яшьтән алып 14 яшькә тиклем балалар йөри һәм калган уже яшьләр инде өлкән группага керә, төркемгә керә. Бушлай уку, килһендә йөрегез. حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر